Соескина Ирина, Балык бистәсе районы. Бұрынғы бір бәйрәмнәр, ғұрып ғадәтләр, йолалар көрәшендә күп. Халқыбыз әлеге бай мирасларны югалтмай, буынға тапшырып килә. Балаларыбыз да әлеге рухи байлыкларга тап төшермичә, алда көндә лаяклы матур яшәрләр дип уйлыйм. Күкләребез аяз, терекләребез тук булып, табаннар да мул булсын дип, бүген бәйрәмнәрне шулай үткәргә тырышабыз. Белгәнебезчә, дөньяда политик хәлләр шактый кыйбатлы. Мондый шартларда без тагын да ныграк берләшергә тиеш. Питрау инде безнең өчен зур бәйрәм керәшеннәр өчен. Ул инде безнең менә җәйне үткәреп инде печәннәргә төшү, кышка әзерләнү, аны урманнардан җиләкләр җыярга, үләннәр җыеп калырга, себеркеләр алып калырга, шушы вакыт белән инде чагыштырабыз. Бу безгә инде табигатьтән бирелгән. Һәр вакыт безнең настроебыз положительный. Без ул көнне көтеп алабыз. Если монда килелмәсәк тә, без монда инде бер буганыек. Немножко грустно, что вот такой праздник не все крещены могут видеть. Ең бірінші менә бу Зөридәге Питрау бәйрәме ачылуга чыгыш ясый башладым. Беренче башлаганда хәтеремдә шундый әле төссез уңган костюмнар белән, шундый зәгыйфь кенә ансамбльләр, бөтенләй икенче төрле бизәлеш. Шулай булса да ул нидер бер матур иде. Ул безнеке иде. Бүгенге көндә инде менә мин карап торам. Менә күз яунырлык костюмнар барлыкка килде. Үдешчәннәр белән кызыксына башладылар. Профессионал ансамбльләр килеп чыкты, профессионал музыкантлар. Мәскәүдән чакыралар, тегеннән моннан чакыралар, илебезнең төрле бишмакларыннан килә көрәшчеләр. Бу гаҗәеп бер көрәшен бәйрәме генә түгел, бөтен халык бәйрәмләнде. Ул искиткеч, мин моны зур роль уйный дип уйлыйм, халыкларның дуслыгына. Монда чуваш та бар, урыс та бар, еврей да бар, монда көрәшене дә бар, татары да бар, марие да бар, кем генә юк.